Hayırlı erте, ilning төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Өлкәннәргә игътибар, республикада өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Язгы чәчүгә техниканы хәзердән үк әзерли башларга кирәк. Республикада фермерлар һәм агрофирмалар вәкилләре өчен 4 зона семинары узды. Туган авылым комплексы туристларның яраткан милли маршруты. Ни өчен? Оборона министрлыгы белән турыдан-туры элемтә. Мобилизация турындагы сорауларны хәзер Объясняем РФ Telegram чат-бот һәм ВКонтакте социаль шелтәренә җибәрергә мөмкин. Чакырылыштан азат итү өчен нинди нигез барлыгын, хезмәткә яраклык сәламәтлек категориясе, повестка тапшыру тәртибе турында сораштырып була. Сервиска җибәрелгән барлык сораулар турыдан-туры Россия оборона министрлыгына тапшырыла. Мобилизацияләнгән казанлыларның балаларын мәктәпләрдә бушлай тукландыралар. Бу хакта шәһәр мэриясендә узган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әйтелде. Башкарма комитет хезмәткәрләре, волонтерлар корпусы белән берлектә һәр гаиләнең социаль паспортларын тикшереп чыга башладылар инде. Чара якын арада гамәлгә керә. Беренче чиратта балаларга ярдәм күрсәтү исемлеген төзү буенча эш алып барыла. Әйтик, Казанда доверие, ышаныч үзәгенең 5 бүлегендә психологик консультация алу мөмкинлеге дә бар. Өлешчә мобилизация барышында Казаннан 800-дән артык солдат һәм офицер чакырылган. Башка ярдәм чаралары штабның якындагы утырышында тикшереләчәк. Утырыш иртәгә 5 октябрьдә уза. Октябрь айына да аяк бастык. Бу айда нинди үзгәрешләр көтелә? Үз көченә керәчәк законнарның күпчелеге акчага бәйле. Кайбер мөһим үзгәрешләр турында алдагы язмада. 1 октябрьдән керемнәр арта. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең һәм хәрби частьләрдә погонсыз хезмәткәрләрнең эш хакы 4%-ка үсәчәк. Бу шулай ук хәрби учреждениеләрдә һәм хәрби хезмәткә тигезләштерелгән башкарма хакимият органнарында, ягъни МВД, МЧС һәм башка эшләүчеләргә дә кагыла. Банкка акча салучыларга тәгаен күпме керемгә ия булачаклары турында хәбәр ителәчәк. Килешүдә клиентның бернигә карамастан мәҗбүри тәртиптә күпме процентка ия булачагы күрсәтеләчәк. Шул ук вакытта бу хакта мәгълүмат зур хәрефләр белән таблицага урнаштырылачак. Хәзер үзебезгә үк интернет аша финанс операцияларын тыю яки шикләү кертү мөмкинлеге ачыла. Әйтик, акча күчерүгә лимит билгели онлайн кредит рәсмиләштерүне тыя алачакбыз. Моның өчен банкка гариза язып, нинди шикләүләрне билгеләргә кирәклеге күрсәтеләчәк. Бу закон мошенникларга киртә булыр дип фараз ителә. Моннан тыш банклар онлайн операциядә файдаланучы электрон җайланманың, компьютер, смартфонның кемнеке булуын ачыкларга тиеш. Моның өчен электрон почтаны һәм телефон номерын раслатырга кирәк булачак. 80 яшьтән узган кешеләрнең пенсиясе индексацияләнәчәк. Аның төп өлеше 2 тапкыр үсә. Моның өчен гариза язарга кирәкми. Пенсия күләме автомат рәвештә арта. Автомобиль йөртүчеләргә тест режимында электрон тоныклык күрсәтү рөхсәт ителәчәк. Яңа электрон сервис Госуслуги авто кушымтасында сынап карала. Хәзерге вакытта юл хәрәкәте кагыйдәләренә бу җәһәттән үзгәрешләр кертелә. Бөлгенлеккә, ягъни банкротлыкка төшүне туктатып тору озайтылмаячак. Хәтерләсәгез, бу чара илдә 2 тапкыр ковидка каршы шикләүләр аркасында һәм Россиягә санкциялар игълан ителгәннән соң кертелгән иде. Чулпан Әмири, Татарстан яңалыклары. Татарстанда өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Олы кешеләр өчен төрле чаралар уза. Аларга багышлап башкалабызның Чулпан, Сәйдәш, Мәскәү мәдәни үзәкләрендә Ленин исемендәге мәдәният сараенда концертлар оештырыла. Моннан тыш спорт чаралары да үткәрелә. Акчарлак бассейнында йөзү турниры, бильярд буенча ярышлар, 55 яшьтән олораклар өчен футбол турниры да була. Шонаны җәйдән әзерләде халык. Киләсе язгы чәчүгә дә техниканы бүгеннән хәзерли башларга кирәк. Республикада фермер хуҗалыклары һәм агрофирмалар вәкилләре өчен 4 зона семинары узды. Очрашуларда дилер һәм сервис компанияләре вәкилләре чыгыш ясады. Алар язга запас частьлар, механизмнарсыз калмас өчен нинди мөмкинлекләр булуы белән таныштырды. Бигрәк тә санкциялар сәбәпле чит ил техникасын сатып алу проблемасы тора. Өстәвенә алар кыйммәт.
Узган елда республика хуҗалыклары 6 миллиард 700 миллион сумлык тракторлар, комбайннар, шәчү комплекслары һәм запас частьлар сатып алган. Белгечләр исәпләвенчә, быел бу максатка якынча 5 миллиард сум кирәк. Семинарларның төп максаты авыл халкын кирәкле агрегатлар белән тәэмин итү. Профильле министрлыкта бу эшне октябрь ахырына кадәр тәмамлау бурычы куелган. Аграр күлгәт территорияларында үтә бу безнең мероприятиеларыбыз. Без инде монда сельхоз товары производительләргә дә, үзебезнең дилерларга да күрсәтәбез, нинди шартларда безнең балалар укырга өйрәнәләр. Дилерлар менә бүген дә монда күрәбез, Кукмарада, Ростельмаш заводында китайский тракторлар, зумлённар да үзләренең техникларын на ответ хранение алып килеп куеп, балалар уже күрәләр, күпмәгә безнең комфортабельный сельхоз машиналар дип әйтим инде. Күп кенә игенчеләр Татарстанга бәхет елмайды диләр. Санкциялар шартларында күпчелек чит ил комбайннарын һәм запас частьләрне сатып алу мөмкинлеге булмаганда, Месим районында 15 ел инде дискаторлар, шәчү комплекслары һәм тракторлар җыштыру заводы уңышлы эшли. Месим предприятиесенә авыл хуҗалыгы җыштыручылардан заказлар бермә-бер арткан. Алар авыл хезмәтчәннәренә нинди продукция барлыгын аңлатты, җыштыруны арттыру өчен нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеген ачыклады. Заводның куәтләре җитәрлек. Алар техниканы яңартырга кирәклеген бик яхшы аңлый. Хәзер моның белән авыл хуҗалыгы җыштыручылары шөгыльләнә. Без бу турыда сөйлибез, күрсәтәбез. Агросәнәгатьтә эш күрсәткечләренең яхшыруы квалификацияле кадрларга бәйле. Аларны Кукмара аграр көллиятендә уңышлы әзерлиләр. Биредә 500 студент белем ала. Төп белгечлек авыл хуҗалыгын механикалаштыру. Көллиятнең эшчәнлеген район авыл хуҗалыгы идарәләре башлыклары, агрофирмаларның баш инженерлары, агрономнар, шулай ук авыл хуҗалыгы машиналары белән тәэмин итүчеләр бәяләде. Студентлар үзләре дә семинарның барышын кызыксынып күзәтте. Күрәсез, хуҗалыкларына төрле техникалар кайта. Аларны бүгенге көндә запас частьләр белән обеспечить итү бик актуальна. Күп төрле чит ил производительләре чыгарган техникалар. Менә бүгенге көндә дилерлар килеп, үзләренең нинди запас частьләре бар, алар нинди услугалар күрсәтә алалар. Бөтен күрше район тирәсендә аларның специалистларына үзләренең мөмкинлекләрен сөйләделәр. Шулай ук безнең укучылар да нәмәне карап, укучылар да бүгенге көндә безнең республикабызда ничек итеп бу сеть оештырылган, ничек итеп эш оештырылган һәм аларның бу киләчәк эшләрендә бу ничек чагылашлаган карап киттеләр. Кукмарадан тыш, шундый зона семинар киңәшмәләре Балык бистәсе, Сарман һәм Татыш районнарында да узды. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фәттахов һәр очрашуда техниканы ремонтлауга намуссыз мөнәсәбәт үзәклекләргә һәм туктауларга китерә. Бу нәтиҗәлекне киметә дип искәртте. Шуңа күрә ремонт чорына бурычлар җитәрлек. Киләсе яз көттерми. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара һәм Тәтеш районнары. Татарстанда өлкән яшьтәге гражданнарның хукукларын яклау мәсьәләләре буенча иртәгә 5 октябрьдә хатын-кызлар игътибары дип исемләнгән кайнар линия эшләячәк. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Консультациялар иртәнге сәгать 10-нан көндезге 3-кә кадәр үткәрелә. Кайнар линия Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская белән берлектә Дәүләт Советының Мәрхәмәт, Милосердие хатын-кызлар депутатлар берләшмәсе тарафыннан оештырыла. Узган атна парламентарийлар өчен вакыйгаларга бай булды. Татарстан парламентына киләсе елга һәм 2024-2025 елларның план чорына республика бюджеты турында закон проекты килде. Парламент депутатлары Ижевск мәктәбендәге фаҗига нәтиҗәсендә һәлак булганнарның туганнарына кайгырту белдерделәр. Фәрит Мөхәммәд Шынлаиш мәктәпләренең берсендә куркынычсызлыкны оештыру белән танышты. Бу һәм башка вакыйгалар турында парламент хәбәрләре белән Гөлназ Ибраһимова таныштыра. Документта профильле комитетларга тапшырдылар. Тиздән Дәүләт Советында республиканың төп финанс законы буенча фикер алышы башлана. Финанс министрлыгы тарафыннан бюджетның керем һәм чыгым өлешләрен билгеләү, шул исәптән республиканың зур предприятиеләре белән берлектә күп эш башкарылды. Профильле парламент комитеты рәисе Леонид Якунин билгеләп үткәнчә, керемнәр һәм чыгымнар күләме фаразланган күрсәткечләр белән чагыштырганда арткан.
Республика парламентарийлары Дәүләт Советының көзге сессиясын башлап җибәрде. Көн тәртибендә 30-дан артык мәсьәлә каралды. Төп закон проектлары турында без узган атнада сөйләгән идек. Балык булмаганнарның күзәтүчесез булуы, аларның хокук бозуларын кисәтү турындагы доклад та мөһим иде. Доклад белән вице-премьер Ләйлә Фазлыева чыкты. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин республикада узган елда мәгарифне үстерү программаларының ничек гамәлгә ашырылуы турында сөйләде. Республикада 1500-дән артык проблемалы гаилә теркәлгән, аларда 3252 бала тәрбияләнә. Ата-аналар алкоголь кулланучы 700-дән артык гаилә исәптә тора. Бу юнәлештә эш нәтиҗәлелеген арттыру өчен гаиләләрне саклау максатыннан республикада аеклык ноктасы проекты тормышка ашырыла. Ләйлә Фазлыева балаларның һәм яшүсмерләрнең үз-үзләренә кул салуын кисәтүне балык булмаганнар эшләре комиссияләре өчен иң җитди мәсьәлә дип атады. Статистика саннары куркынычлы. За 8 месяцев текущего года в республике произошло 14 законченных случаев суицида и более 60 попыток. Вчерашний день также ознаменован одним из суицидов в Республике Татарстан несовершеннолетнего. Стоит обратить ваше внимание на следующее. 9 подростков из 14 проживали в полных семьях, 5 в неполных. 13 семей из 14 абсолютно точно всеми субъектами профилактики оцениваются как благополучные. И только одна семья находилась в социально опасном положении. 3 подростка были в благополучных семьях, но вместе с тем стояли на профилактическом учете в подразделениях. Конечно, эта работа, повторюсь, находясь на особом контроле комиссии, также дополнительно контролируется прокуратурой Республики Татарстан. Премьер-министр урынбасары фикеренчә, үз-үзенә кул салу омтылышлары санын киметү өчен мәктәп хезмәткәрләрен тиешле тәртип билгеләрен һәм факторларын таныту форматына өйрәтү зарур. Ата-аналар да моңа мохтаҗ. Ләйлә Фазлыева билгеләп үткәнчә, гадәттән тыш хәлләрнең һәр очрагы ачыкланырга тиеш, ә кайбер учреждениеләрдә абруйны төшермәс өчен мондый очракларны яшереп калырга тырышканнар. Парламентарийлар мәгариф үсеше программаларын гамәлгә ашыруның барышы турында мәгълүмат тыңлады. Аны мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин тәкъдим итте. Узган ел мәгариф һәм фән министрлыгы гражданнарына арзан һәм уңайлы торак коммуналь хезмәтләр белән тәэмин итү, мәгарифне үстерү, Россия Федерациясенең фәнни-технологик үсеше федераль программаларын тормышка ашыруда катнашкан. Шулай ук телләрне саклау һәм өйрәнү, мәгарифне үстерү һәм талантлар белән идарә итү буенча 3 республика программасы бар. Планнар күп. Министр аларны тәкъдим итте, депутатларның сорауларына җавап бирде. Парламентарийлар өчен узган атна киеренке булды. Депутатлар Ижевск мәктәбендәге фаҗига нәтиҗәсендә һәлак булганнарның туганнарының кайгыларын уртаклашты. Фәрит Мөхәммәтшин Лаешның бер мәктәбендә иминлек чараларын булдыру тәҗрибәсе белән танышты. Татарстанның халык шагыйре 5 чакрылыш Дәүләт Советы депутаты Разил Вәлиев юбилеена багышланган тантаналы кичәдә катнашты. Парламент рәисе Татарстан Конституциясенең 30 еллыгына багышланган халыкара юридик форумда булды. Танылган кунаклар арасында Россия хөкүмәтенең югары суд инстанцияләрендәге вәкаләтле вәкиле Михаил Борщевский, закон чыгару һәм чагыштырма хукук белеме институты директоры Талия Хәбриева бар. Фикер алышулар темасы хукукка хукук дип билгеләнде. 2 көнлек форумда экспертлар чыгыш ясый, мәгариф, фән, инновацияләр һәм бизнес мәсьәләләре буенча ачык дискуссияләр уза. Республика президенты сәламләвен Дәүләт Советы рәисе игълан итте. Фәрит Мөхәммәтшин Казан юридик мәктәбенең айрым әһәмиятен билгеләде. Нәкъ менә безнең хукук белгечләре 300 ел элек авыр сәяси шартларда Татарстанның яңа конституциясе нормаларын әзерләгән. Biz gururlanabız özümüzün менә шундай әзер булган юристларыбыз, Казан университеттан чыкканнары, бүгенге галимнәребез, монда эшләүчеләр, алар иҗтимагый үзәгебездә безнең үзенең өлешен кертәләр. Менә мотор иттереп, форумны үткәреп, нинди нәтиҗәләр, нинди тагын ярдәм итәргә бу вакытта халкыбызга, Россиягә, Татарстаныбызга алар уртага салып сөйләнә торган, әйтә торган, күтәрелә торган мәсьәләләр булыр дип ышанам һәм үзебезнең Россия Федерация бердәмлеген саклап,
күп милләтле халкыбызның бердәмлеген, хукукларын саклап, матурын айтырып киләчәктә дә яшәргә исәп. Лаишта Татарстан халыклары ассамблеясы советының күчмә утырышы узды. Этномәдәни күптөрлелек, миграцион процесслар, дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыру сөйләшүнең төп темалары шулар иде. Лаиш халкы якташлары күренекле әдип Россиянең беренче юстиция министры Гавриил Державин белән хаклы рәвештә горурлана. Кунакларны беренче чиратта туган як тарихы һәм Державин музейлары белән таныштырдылар. Һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Күп милләтле районның мәдәни үрнәкләрен карадылар. Әле яңарак кына таҗиклар һәм үзбәкләр үз милли мәдәни автономияләрен оештырган. Фәрит Мөхәммәтшин төрле милләт вәкилләренең Ак Калфак оешмасының эшчәнлеген, рус мәдәниятенең каравон, шулай ук Сабантуй һәм Нәүрүз бәйрәмнәрен күркәм узуын билгеләп үтте. Халык белән очрашырга кирәк. Менә үзебезнең хөкүмәт әгъзалары, депутатлар төрле уровеньда да алар халык белән очрашып, менә шушы ситуацияны аңлатканнан соң, халык менә бүген Лаиш районында халык белән очраштык. Халык аңлый. Авыр замана, ләкин әтиләр, бабайлар андый авыр заманаларны башлардан үткәргәннәр. Башка темаларга. Казанлылар грипп һәм ОРВИ профилактикасы мәсьәләләре буенча кайнар линияга мөрәҗәгать итә алачак. Шалтыратулар 14 октябрьгә кадәр кабул ителә. Мәсәлән, татарстанлылар прививканы кайда ясатырга, вакцинациягә ничек әзерләнергә һәм балаларны салкын тиюдән ничек сакларга кирәклеге турында белә алачак. Кызыксындырган сорауларны экраннарда күрсәтелгән телефоннар буенча бирергә мөмкин. Шалтыратулар эш көннәрендә иртәнге сәгать 9-дан кичке сәгать 5-кә кадәр кабул ителә. Ведомство җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр иткәнчә, Татарстанда ОРВИ белән авыручылар саны 2%-ка кимегән. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Безнең Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе зур югалту кичерде. Ярты гасырга якын гомерен телевидениегә багышлаган оператор Тахир Хәсәнов арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Ул туган авылы Лаиш районы Атабай авылы зиратында җирләнде. Тахир Хәсәнов. Бу исем һәр телевизор караучыга яхшы таныш. Тамашачы аның үткен күзе һәм якын дусты камера объективы аша республикабыздагы иң мөһим вакыйгаларны беренче булып күрде. Тахир Хәсәнов бар гомерен телевидениегә багышлады. Армиядан кайтуга Татарстан дәүләт телевидениесына ут куючы булып эшкә урнаша. Аннан ассистент, оператор, өлкән оператор вазифаларын башкара. Сюжет репортажлардан тыш телевидение архивында ул төшергән күләмле тематик тапшырулар, телевизион фильмнар саклана. Без Тахир Хәсәнов белән 27 ел бергә эшләдек. Мин телевидениегә килгәндә ул эшлидер инде, оператор булып. Ул вакытта һәрбер театрның чыгып кала торган репертуардан чыгып кала торган спектакльләрен яза торган идек. Менә һәрберсендә Тахир инде бер операторның берсе ул була торган иде. Ул инде теге внутренний кадр дип әйтәбез, внутренний кадрларны бик оста эшләйдер. Аннан соң инде яңадан кичкенә концертлар, шигърият булсын, шундый кичкенә новеллалар эшләмәгән эш калмады инде. Һәм менә соңгы шу вакытында да без инде Хәйрия Татарстанда да бергә аның белән декорациялар кыра шулай эшләдек. Тахир Хәсәнов эшен зур җаваплылык белән яратып башкарды. Төшерергә барган җирдән Тахир абыйбызны әллә кайдан күреп алып сәясәтчеләр, әдәбият, сәнгать әһелләре кул биреп исәнләшәләр иде. Ул улыны-улы, кешене кеше итә белүче, гаҗәеп киң күңелле, мәрхәмәтле кеше иде. Әле яңа гына эшкә урнашкан яшьләргә һәрчак үзенең әтиләрчә киңәшен бирде, эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Ул һич кайчан ару-талуны белмичә тормышка сөенеп яшәде. Тахир абый безнең күңелләрдә иң беренче зур оста, чын профессионал һәм бик тә әйбәт кеше буларак калачак. Чыннан да нинди генә эшкә тотынса да, кичкенә сюжет ясасамы, зур фильм тапшыру булса да, ул аны җиренә җиткереп эшли иде. Шул ук вакытта безгә дә ярдәм итә иде. Менә булайрак эшләсәк ничек була, булайрак эшләсәк ничек була дип үзенең киңәшләрен бирә иде. Бу безнең өчен чыннан да бик зур югалту. Һәм аның менә ул матур яшәде. Һәрбер кешегә бик матур мөнәсәбәттә булды. Һәм инде менә бу китеп баруда тиз
булды. Әлбәттә, көтелмәгән бу безнең өчен. Якты кеше ул да кояш шикелле. Аның бер кайчанда да теге уңайсызланып, күңелсезләнеп жүргән вакытны хәтерләйм. Бу проблемадан кергәндә җылмаярга көч табадыр үзендә. Матур кеше иде, якты яшәде, җиңел яшәде шикелле миңа калса ул. Үзенә белгәндер инде, җиңел китеп барды бу дөньядан. Тахир Хәсәнов мәңгегә безнең йөрәк түрендә. Туган авылым бистәсе читтән килгән туристлар һәм Казан халкы өчен ял итү, авыл тормышы белән якынрак танышу урыны. Кунакларның игътибарын күбрәк җәлеп итү өчен биредә ел саен яңа программалар гамәлгә ашырыла. Быелгы сезонда нинди яңа проектлар булачак? Бу турыда Динә Нәҗметдинова язмасында. Туган авылым бистәсе 2005 елда ишекләрен ача һәм барлык килгән туристларны татар милли ризыклары һәм гырыф-гадәтләре белән якынрак таныштыра башлый. Әлеге бистәдә һәрбер кеше күңеленә хуш килгән шөгылен таба ала. Тегермән йорты 4 каттан тора. Һәрберсендә төрледән-төрле остаханәләр уздырыла. Беренче катында менә шундый матур костюмнар, хан, патша бикәләр костюмнары 15-16 гасырдагы менә шулай матур итеп киенеп йөргәннәр. Безнең икенче катта остаханәләр үтә. Мәсәлән, менә бу остаханә остасыбыз Аккургаштан татар милләтенә багышланган татар орнаментлары белән, мәсәлән, колаксалар, алкалар, цепочкалар, йөзекләр ясарга мөмкин. 3нче катта түбәтә ясарга өйрәтәләр, 4нче катта һәрбер теләк белдерүче үз куллары белән собын ясый ала. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләм микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугачым җырлап җибәрәм микән? Күбәләгем җыры һәрберебез өчен бик тоныр җыр. Әлфия Абзалова башкаруында бигрәк тә. 2021 елда танылган җырчы Әлфия Абзалова үзәге ачыла. Биредә аның иҗаты, концерт костюмнары белән якынрак танышырга була. Зөлфия апа, белгәнебезчә инде Әлфия Абзалова бик тәмле итеп пәрәмәчләр пешерергә яраткан. Һәм алар башка пәрәмәчләрдән аерылып торган. Нәрсә белән аерылып тора иде? Әни, мәрхүмкәем, ул әйтә иде. Бер пәрәмәч бәләкәйне ясасаң, икенчесен кеше кунаклар кыенсынып торалар. Икенчесен алыйм микән, ничектер уңайсыз, шуңа күрә зурны эшләдем ди гомер буе. Чөнки әни бит җәтим бала булып үсте. Шуңа күрә ачлыкта күргән кеше, кыенлык күргән кеше, шуңа күрә ул әйтә иде, алсаң берне зурны тәмле иттереп ашарга шулай булырга тиеш дип, шундый зур пәрәмәчләр эшли иде. Туган авылым бистәсендә күп кырлы заманча, иң мөһиме файдалы программалар саны бихисап. Шуларның берсе гибәдия пешерү буенча остаханә. Роза ханым милли ризыкның рецепт серләрен ачты. Шулай ук биредә балалар һәм яшүсмерләр өчен дә кызыклы урыннар шактый. Хәтта никах үзәге дә бар. Килгән туристлар истәлеккә сувенирлар да сатып алырга мөмкин. Елдан-ел туган авылым бистәсендә яңа программалар күбәя. Яңа сезонда шактый үзгәрешләр көтелә. Динә Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.